Қазір біздің екінші бәйгеге көшеміз. Бұл да болса разминка, мен аның турында айтқан едім. Сұрауларыңызды әзірлеңіз, достар, айдаңыз. Мен кеттім осқа, түшем, міне мұнда залға. Айдаңыз, КВНщиклар түгіл, бәлки КВНщиклар түгіл. Міне мұнда егіт бар, айда кел мұнда. Кел мұнда яныма. Айдаңыз бұлай. Мен міне мұнда басым, барысына да көрінсін үшін, міне мұнда басам. Сіз ширатлап шында басыңыз. Айда. Исімің нешік? Менің есімім Марсель. Марсель, сенің сұрау, айда міне бұлай бұрыл командаларға сұрауыңны бер. Давай микрофонны берем. Дамир, ярым әзгіна микрофонны тоғында қатырақ ашырға. Айда. Итак, сұрау. Менің қызым yok, нешік мен аны тобырға? О, менің қызым yok, нешік аны тобырға? Міне, замбы шықты жауап қайтарға айда, тағын бір тапқыр. Менің қызым yok, нешік мен аны тобырға? Міне мұнды дұхи алып қара, тәмлі ол. Рахмет, замбы шайтан тояқлар айда, тағын бір тапқыр сұрауыңны. Менің қызым yok, нешік мен аны тобырға? Тек, матурым, ненді қызлар. Әлі мен айтты, әлі сені қорқып кеттім. Девам етеміз обана, айда. Менің қызым yok, нешік мен аны тобырға? Итак, жауап. Мұнды шеш білен әймі, сенің білен бір кімден де танышмайшақ. Міне бала ішті. Білмеймін, нормальный шеш, мен мектепте шунды шеш білен үйрейдім. Но менің тоже қызлар yok еді. Девам етеміз эксклюзив, айда сұрауым. Менің қызым yok, нешік мен аны тобырға? Менің де егітім yok. İgittiler. Yarı ele üçüsü de gitmedi. Tıbor, tükabırışlar ile ikinci mektep ayda sorağım. Benim kızım yok, nişik men аны тобырға? Hem bir koşanda bulmayacak. Eşek indi kızqar әлі. Бұршылма. Бірер қойшан болашақ. Buldu mu komandalar? Tağın var mı? Yok. Рахмет. Әйдегіз күшлі алқышлар берейік, сен өзіңе қыз табырсың деймі өмірлерді біз. Тағын бір сұрау біздің. Алқышлар берейік. Қызға. Қыз шықты біздің. Исімің нешек? Алин. Олине. Нешек? Тағын бір тапқыр? Алина. Алин түгіл. Олина сен тотар көвендайды. Алина. Олине. Алина деп шамыйды, наверное. Тағын да микрофонны ашсаң, Дамир, прям жәллейсің. Әйдегіз. Сұрауғы сіздің, Олине. Короче, у меня вопрос шундай. Мен кішкене шақта валсынып аттым. И аны қазір білкім де білмей, вообще, не де білмей. Сіздің неде сірлеріңіз бар? Ол бәлеке шақта вазынып атты. Тек аның тұрында әнесі білмей. Сіздің неде сірлеріңіз бар? Әйде. Мен бәлеке шақта вазынып аттым. Аны білкім де не де білмей. Сіздің неде сірлеріңіз бар? Короче, жауап. Мен сияқнада паштаникта тұрам, бірсі де білмей. Минде паштаникта. Бүтінсі шылай? Сен де паштаникта? Yok, бүтінсі дегешті. Илнұр, сен паштаникта ма? Нет. Әйде. Мен кішкене шақта вазынып аттым. Аны біркім де не де білмей. Сен де неде сірлер бар? Мен ұнытқанмын. Алине, бәр оның бұрынына. Сенің шәшек ол. Ол бәрәшек. Все, тынышлан. Қыза башладың бұғай. Бұл біздің обана болды. Екі тапыр қазір эксклюзив, әйде сұрауың. Мен кішкене шақта вазынып аттым. Аны біркім де білмей. Сенің неде сірлерің бар? Так, қызым, неде сірлерің бар екен сенің тағын? Рахмет эксклюзив, Зяп Лайф. Мен кішкене шақта вазынып аттым. Аны біркім де білмей. Сенде неде сірлер бар? Сен білесің ме, мен өзімні пісісіман хис етем, итәннен ашарға яратам. Ашларың тәмлі болсын дей қаралі. Ярайым, девам етеміз шайтан тояқлары сұрау. Мен кішкене шақта вазынып аттым. Аны біркім де білмей. Сенің неде сірлерің бар? Шын барлықта менің шешім қара түсті, әне.
Рәхмәт, шайтан тояклары Замба. Мин кечкенә чакта вазлап аттым. Аны беркем дә белми. Ә синең нинди серләрең бар? Хәзер беләчәк. Алло, Алинаның әнисе, привет. Ладно. Урысча әйткәндә сдавала. Әләкши. Ярый, молодец. Дәвам итәбез. Текә бурычлар. Мин кечкенә чакта вазлап аттым. Аны беркем дә белми. Ә синең нинди серләрең бар? Ә минем пушап. Монда кемдер? Кемдер? Шулай инде егетләр, нишлисең? Рәхмәт Алине. Бүтән җаваплар юк да. Дәвам итәбез. Киләсе кыз безнең чыга иде, кил безгә. Алкышлар бирик, тагын бер шибәр кыз безнең сорау бирә. Исемең? Алине. Алине? Молодец. Алина түгел бит, Алине. Әйдә сорауыңны. Гади кешеләр квенчиклардан нәрсә белән аерыла? О, кызык сорау. Гади кешеләр квенчиклардан нәрсә белән аерыла? Әйдә. Обана. Гади кешеләр квенчиклардан нәрсә белән аерыла? Без кешеләр түгелме? Сиңа да чәчәк бирер идем. Рәхмәт. Әйдә. Юк җаваплары юк пока. Әлегә юк. Гади кеше квенчиктан нәрсә белән аерыла? Син үзең җавабың бармы? Юк? Аңлашылды. Әйдә, Замба. Гади кешеләр квенчиклардан нәрсә белән аерыла? Без МДК группасында утырмыйбыз. МДК группасында утырмыйлар. Булдымы, дуслар, или бармы җаваплар? 5, 4, 3, 2, 1. Белмим ничектер. Туктар дип дәргә кирәкме? Әйдәгез, туктатабыз. Алина, зур рәхмәт, зато чәчәк белән киттең, молодец. Молодец. О. Менә монда прическа белән кызлар күп булырга тиеш инде, әлбәттә. Исемең ничек? Илназ. Илназ, әйдә. Сорауыңны. Командалар сездән сорау, миннән җавап. Җавабым шундый. Шуңа күрә мин бүген КВНда. Менә шундый җавап. Шуңа күрә мин бүген КВНда. Димәк, командалар хәзер безгә сорау бирергә тиеш. Һәм инде әлбәттә кызык булырга тиеш ул. Шайтан тояклары, әйдәгез, башлагыз. Кесәдә юссум, урамда салкын. Шуңа күрә мин бүген КВНда. Обана, әйдә. Башла. Чәчәк. Монда чәчәкләр бушка бирәләр. Шуңа күрә мин бүген КВНда. Ага. Так. Текә бурычлар. Синең кызың юк? Шуңа күрә мин бүген КВНда. Бик усал кыз булды бу, кара әле. Әйдәгез, Ләйсән. Бүген пробный экзаменнар. Шуңа күрә мин бүген КВНда. Замба. Синең Харисов янында басып торасы килә иде. Шуңа күрә мин бүген КВНда. Чыннан дамы? Кара, тынычланмый бу, әйдә тагын. Мин бүген КВНда уйныйм. Шуңа күрә мин бүген КВНда. Минемчә туктатырга булар. Рәхмәт. Или юкмы? Юк, ярый. Рәхмәт сиңа, зур итеп Илназ. Дәвам итәбез. Киләсе егет безнең, әйдә кил монда. Алкышлар белән каршы алабыз киләсе егетне. Әйдә, исемең ничек? Адалят. Әйдә, сорауың. Менә минем кызым бар, ләкин ул миңа кирәкми. Нәрсә эшләргә миңа? Аның кызы бар, ләкин ул аңа кирәкми. Нишләргә? Мин әйтер идем сиңа. Ләкин командалар әйтсен. Әйбәт, синең ничек? Аллага шөкер, молодец.
Так, Лейсен. Әйде сұрауыңны тағын бір тапқыр. Минем кызым бар, ләкин ул миңа кирәкми. Нәрсә эшләргә миңа? Беренче чыккан малай кыз эзләгән аңа бүләк ит. Марсель бугайның исеме иде. Марсельме? Марсельме синме? Все, Марсель, шәп. Аның кызы бар, алырсың. Бу безнең Зяп Лайф булды, хәзер обана әйде. Минем кызым бар, ләкин ул миңа кирәкми. Нәрсә эшләргә? Әнсылатны, минем Райнур бар, мин аның белән нәрсә эшлим? Рәхмәт обана, шайтан тояклары әйде. Уф, устал. Устал говорить по-татарски? Да. У тебя неплохо получается, әйде. Минем кызым бар, ләкин ул миңа кирәкми. Нәрсә эшләргә миңа? Матурым, в смысле кирәкмим? Рәхмәт, шайтан тояклары. Девам итәбез эксклюзив. Минем кызым бар, ләкин ул миңа кирәкми. Нәрсә эшләргә? Сиңа кызлар кирәкмәсә, малайлар кирәкмени? Ахырда помидор да атса тагын. Аларның помидорлары бар. Миниатюрада күрдем мин. Замба. Әйдә син. Әйдә. Минем кызым бар, ләкин ул миңа кирәкми. Нәрсә эшләргә? Менә бу духны алып кара, ул һәр хәлгә дә туры килә. Бүләк итә. Нормально. Сораулар бирегез, дуслар, монда бүләкләр күп. Рәхмәт, Замба, текә бурычлар, әйдә. Минем кызым бар, ләкин ул миңа кирәкми. Нәрсә эшләргә? Кара әле, син миңа кызыңны бир әле. Бир монда. Молодец. Зяп Лайф. Минем кызым бар, ләкин ул миңа кирәкми. Нәрсә эшләргә? Мондый модный тавыш белән сиңа точно кыз кирәк түгел. Рәхмәт, сиңа бик ошады бугай. Рәхмәт, Адалет. Дәвам итәбез. Тагын 2 сорау калды безнең. Әйдә, исемең ничек? Булат. Булат, менә чиста татар егете әйдә, татарча берәр матур сорау бир әле безгә. Алкышлар астыннан инде әлбәттә, дуслар. Әйдә. Егене Туктале. Әйдә, кайтабыз, артка кайтабыз, әйдә, шигәбез. Исемең ничек? Булат. Молодец! Әйдә, Булат. Тагын бер тапкыр сорауыңны. Егене 100% ничек бирергә? Егене 100%-ка ничек итеп бирергә? Дөресме? Дөрес, молодец. 100 балга, процентка. Ну, процентка бәлки ул теге 100%. 100 балга. Дөресме? Дөрес, рәхмәт. Егене 100 балга ничек итеп бирергә? Әйдәгез, шайтан тояклары. Егене 100%-ка ничек бирергә? Менә мин 4-нче класстан аттестация бирдем. Менә ул реально авыр. Шайтан тояклары булды бу. Карале, егет турында сөйләшергә теләмиләр квенчиклар. Опасно, дөрес. Куркалар алар егет темасын. Минемчә, нәрсә бармы, дуслар? Или туктатабыз без? Замба, әйдә, тагын бер тапкыр. Егене 100 балл бирергә. Туктагыз! Ха, все будет диде. Әйдә. 100 баллга ничек бирергә? Егене 100 балга ничек бирергә, әйдә. Әзерлән. Рәхмәт, Замба, шайтан тояклары. Үзем әйтимме? Юк, син кызыграк әйтәсең, әйдә. Егене 100%-ка ничек бирергә? Юк, братан, мондый татар теле белән бирә алмыйсың син аны. Рәхмәт, татарча братан өчен. Дәвам итәбез, эксклюзив, әйдә. Егене 100%-ка ничек бирергә? Намаз укырга. Бисмиллахиррахманиррахим. 100 балл. Аллаһ акбар.
Әйде. Егіні 100%-қа нешік беруге? Болат бітейме? Болат, міне сеңа татарша слова рейме, потом бір елдан соң келерсің. Не шулай тұрып командалар сәхнеден хәтті түшіп жауап қайтаралар. Тоғың бар. Сіз Болат мұнда енді қызара башлады бұғай. Әйде Болат, сұңғы тапқыр деп ойлым. Егіні 100 балға нешік берерге? Егіні 100 балға нешік берерге? Молодец. Юк, менә мин КВН-да уйнайм. Еге нәрсә ул? Рәхмәт, юк икән, гафу ит Булат, мин белмәдем, теге шәке кыз чыкты тагын. Әйдә. Егене 100 балга ничек берергә? Логопедка барып кайтта белерсең. Карале, бу кызны күргәч сразу әйтеп бетерде бөтен фразаны. Ярый, рәхмәт Булат. Рәхмәт Булат. Соңгы сорау. Алкышлап каршы алабыз. Син татарча әйбәт сөйләшәсеңме? Әйе. Әйе сүзе. Ярый. Исемең ничек? Исемем Рамил. Рамилләр алып барысы да татарча әйбәт сөйләшәләр. Имме Рамил? Әйдә сорауыңны. Сорауым шундый. Сез финалга чыгыр өчен нәрсәгә әзер? Көткәннәр иде командалар бу сорауны. Сез финалга чыгар өчен командалар нәрсәгә әзер? Син качаться итәсеңме? Әйе, әзерәк. Күренә шундый көчле егет. Әйдә, обана. Сез финалга чыгыр өчен нәрсәгә әзер? Братан, мин янды түгел, КВН өчен бөтен әйбердә эшлим. Нигәдер обана уйлый, моны Рамил нәтиҗә ясыйдыр. Юк, дуслар, Рамилдан тормый ул финалга чыгу. Жюрины үбергә кирәк иде. Бүтән Рамилдан тора, ие. Дәвам итәбез, шайтан тояклары. Сез финалга чыгыр өчен нәрсәгә әзер? Менә шундый шунсыз сораулар тыңларга. Рамилгә ашады, бик көлә, Рамил монда көлә. Дәвам итәбез, шайтан тояклары. Әйтте хәзер замба. Сез финалга чыгыр өчен нәрсәгә әзер? Сезгә егында йөз балларга кирәк. Финалга үтәргә сез туйдырдыгыз инде. Дәм кем икән сез чыгыш ясады? Молодец. Әйдә, эксклюзив. Сез финалга чыгыр өчен нәрсәгә әзер? Шәшебезне бик кыска кисәргә. Әй, булмый. Яхшы. Рамил экспертча, яхшы диде. Сиңа да әлегә икән, әйдә. Сез финалга чыгыр өчен нәрсәгә әзер? Сиңа кыз табырга? Нәрсә әйтергә нәрсәдер? Юк, топсын. Марсель янына утыраның да кызы юк. Бергә булыгыз. Рәхмәт Рамилга. Булды бугай бу дуслар, моның белән. Минемчә, дуслар. Мында бәләкәй генә митинг башлады бугай, дуслар. Зал туктагыз. Минемчә, командаларны сәхнә артына озатырга була, дөресме? Командаларга зур рәхмәт, әйдәгез кулис артына качабыз. Алар 3нче бәйгегә әзерләнәләр. Набережно-Челнинский институт Казанского федерального университета – крупнейший вуз Закамского региона, один из лучших вузов Республики Татарстан. 46 специальностей и 125 направлений подготовки, а также насыщенная, активная и яркая студенческая жизнь. Набережно-Челнинский институт – твой лучший выбор.
Кто подъехал? Принц на белом коне. Присаживайтесь. Зеленоглазое такси. Мы исполняем желание. Звони 79 99 99. Совсем немного анархии. Нарушение установленного порядка. И все вокруг повергается в хаос. Я носитель хаоса. И знаешь, что является основой хаоса? Это страх.